Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Ознакайда авыл хуҗалыгы хезмәткәрләрен зурладылар. Сезонлы авырулардан ничек сакланырга? Самбо спорт дисциплинасына 85 ел. Агросәнәгать комплексы Татарстан икътисадының мөһим һәм аерылгысыз өлеше булып тора. Бүген тармакта авыл хуҗалыгы производствосының яңа инновацион технологияләре үзләштерелә, эшкәртү камилләшә. Ознакай район һәм шәһәр мәдәният йортында авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек хезмәткәрләрен зурлап тантаналы чара узды. Алда тәкъдим ителәчәк видеоматериал шул хакта. Бәйрәм кунакларын якты музыкаль композиция белән каршы алдылар. Тантананың төп геройлары үз гомерләрен мактаулы хезмәткә багышлаган, тыңгы белмәс авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре. Алар өчен туган җир һәр вакыт аерым игътибарга лаек. Авыл хуҗалыгында эшләүче хезмәткәрләребезне, авыл халкын чын күңелдән шушы олы зур бәйрәм белән тәбрик итәбез. Уңышларыбыз да бар, Аллага шөкер. Быел инде ел бик җиңел булмады. Шуңа карамастан безнең игенчеләребез булган ипиләребезне матур итеп җыеп алдылар. Ознакай район һәм шәһәр мәдәният йортында хезмәт алдынгыларын район башлыгы Марсель Шайдуллин, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Таһир Хадиев тәбрикләделәр. Ознакай кырларында һәм калган кырларда җитештерелгән продукция. Һәм без читкә карап тормыйбыз. Үзебезнең ризык белән үзебезнең халкыбызга тәэмин итәбез. Быел район буенча 75 мең тоннага якын икмәк җыеп алынган. Корылык булуга карамастан, бер шартлы терлеккә 30 центнер азык берәмлеге әзерләнгән. Хуҗалыклар көн сайын 200 тоннага якын сөт савып алалар. 90 елдан бeri инде. Менә әйтер ашылышы. Әлегә дә башта Уразман колхозында эшләдем, яңадан агрофирма эшләш. Агрофирмада эшләйм. Авыл хезмәткәрләрен авыл хуҗалыгы бәйрәме белән тәбрик итәм. Хезмәте барның хөрмәте бар диләр. Тантаналы чарада хезмәт алдынгыларына сәхнә түреннән төрле дәрәҗәдәге дипломнар, мактау кәгазьләре тапшырылды. Илнур Закуанов агрофирма җәмгыятендә комбайнчы булып эшли. Быел 27 мең тонна ашлык суктырып, беренче урынны яулаган. 2001 елдан бeri хезмәт стажым, комбайнда эшлим. Аның шәтиендә ярдәмче булып эшлим. Шуннан бeri комбайнда ничә ел. Oilem 2 malay üstürəm, hatırım var. Bələkəyim malayım, gəlkəm bayan итәйін датчатыр. Тынгы белмәс ветераннар, өлкәннәр белән янәшә торып, яшь белгечләр, хәтта мәктәп укучылары да авыл хуҗалыгы программасын тормышка ашыруда үзләреннән өлеш кертәләр. Раяз Юсупов Кәкре-Елга авылында яши, 5 балалы гаиләдә тәрбияләнә. Җәйге каникул вакытында Марс хуҗалыгында эшләгән. Мин бу ел колхозда эшләдем, амбарда булыштым аларга. Хезмәт хакын алдым. Миңа бик ошады. Киләсе гада эшләрмен дип уйлыйм. Чарада катнашучы авыл хуҗалыгы уңганнарына Татарстанның халык артисты Илсаф һәм аның иҗат төркеме күңелле чыгышларын бүләк итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Ризаддин Фәхретдин исемендәге беренче гимназиядә үсеп килүче буын шәхесенең рухи, әхлакый һәм мәдәни кыйммәтләрен формалаштыруда Риза Фәхретдиннең педагогик идеяләре темасына мәгърифәтче мирасын куллану буенча фәнни-методик семинар узды. Бирегә Әлмәт муниципаль районы социаль объектлары директорлары һәм җитәкчеләре чакырылды. Ләйсән Галиева дәвам итә. Укучыларның тәртибенә багышланган дәресләрдә Ризаддин Фәхретдин яшь буны тәрбияләү эше бик мөһим социаль мәсьәлә һәм ул үзенә укытучыларның һәм ата-аналарның даими игътибарын таләп итә дигән фикер уздыра. Моңа дәлил итеп, аның тарафыннан үткәрелгән тәрбия, әхлак мәсьәләләренә багышланган 70-тән артык китап тора.
татар мөхите, шушы кадәр балаларның үзләрен тотышлары, каршылау, менә шушы кадәр җылы каршылау, сәхнә ачылып китүгә, шундый татар менә аппак, аклык, сафлык, матурлык, татарларга гына хас мөхит, обстановка дип әйтегендәйме, җырлары, гимннары, Клара апа сүзенә язылган гимназия гимнын тыңладым. Балаларның сәнгатькә мәхәббәте күренеп тора. Чынлап та, чараның татар гимназиясе бинасында узу очраклы түгел. Биредә федераль проектлар тормышка ашырыла. Мәктәптә хор, театр, дәрестән тыш эшчәнлек буенча материаллар тәкъдим ителә. Бу гимназиядә балаларны тәрбияләүгә өйрәтү буенча комплекслы системалы эш алып барылуын күрсәтә. Риза Фәхретдиннең кайсы гына сүзләрен алсак та, алар тәрбия өлкәсенә карыйлар. Һәм без шушы тәрбия өлкәсендә бирелгән сүзләрне девиз итеп алып, һәрберебез класс сәгатьләрендә гомумән алганда нинди генә эшчәнлек алып барсак та, шуларны үзебезгә үрнәк итеп куябыз. Һәм игътибар иткәнсез дә, безнең гимназиядә кайсы гына шатка борылсак та дип әйтегендә, бөтен җирдә дә аның сүзләре күрсәтелгән. Семинар гадәти булмаган форматта узды. Бу юлы чаралар циклы Ризадин Фәхретдин мирасына һәм бу мирасны мәктәпнең педагогик эшчәнлегендә куллануга багышланган. Кунаклар игътибарына дәресләр, мастер-класслар, сыйныф сәгатьләре, дәрестән тыш эшчәнлек клуб сәгатьләре, күргәзмә материаллары, Ризадин Фәхретдин мирасына куллануга белем бирү эшчәнлегенә багышланган стенд докладлары тәкъдим ителде. Мин нәселебезнең тарихын өйрәнеп, гаиләбез турында бик күп кызыклы мәгълүматлар тупладым. Ата-бабаларыбызны белү һәм алар турындагы истәлекләрне саклау безнең бурычыбыз. Яшьләрне патриотик рухта, дисциплина, җаваплылык, үз ватанына мәхәббәт тәрбияләү, Россия Федерациясенең күп милләтле халкының үзенчәлекләрен исәпкә алып, актив гражданлык позициясен формалаштыру – бу темалар семинарның концептуаль нигезенә салынган. Һәр беренче сыйныфка алган баланы һәм аның ата-аналарын шул үгет-нәсихәт буенча без тәрбия эшләрен алып барабыз. Сыйныф сәгатьләрендә, дәресләрдә, дәрестән чаралар барысы да Ризадин Фәхретдин нәселенә нигезләнеп башкарыла. Ләйсән Галиева, Диана Юзина, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга көз, сезонлы аурулар вакыты, ОРВИ яки безнең өчен гадәти салкын тию бөтен дөньяда иң популяр диагноз. Оннан саклану чараларын куллану яхшы, дип алдан кисәтә табиблар. Ул чаралар турында тулырак Алсу Нуриева материалында. Ауруның иң югары ноктасы сезоннар арасында була. Һава торышы җылдан салкынга, кояш яңгырга яки көчле җилгә кисәк үзгәргәндә. В сентябре я болела 5 раз, и мои одноклассники очень часто болели, не ходили в школу. Я тоже болела в этом месяце 2-3 раза. Наши одноклассники болели тоже по 2-3 недели, лежали дома. Кеше үзен үзе тәрбияле икән, иншалла, һәр вакытта да сәламәт булыр, тәүфиклы булыр. Я болела гриппом. Это было сложно, была температура 39. Белгечләр әйтүенчә, салкын тию һәм грипп белән көрәшүнең иң нәтиҗәле ысулы алдан тиешле профилактикалау. Иң беренчесе кешеләрнең күпләп җыелу урыннарына баруны чикләргә кирәк. Ләкин эш аркасында бу мөмкин булмаса, организмга саклану функцияләрен ныгыту өчен табиблар витаминнар кулланырга киңәш итә. Д, С витамины, цинк, лизин һәм омега. Алар вирус үсешенә комачаулап, вируска каршы активлыкка ия. В нашем организме очень слаженно работают все системы, и для того, чтобы помочь иммунной системе, нам нужно уделять внимание также лимфатической системе. Здесь мы можем ей помочь хорошо работать, это контрастным душем, походами в баню и лимфодренажными упражнениями. Сәламәт яшәү рәвеше зарарлы гадәтләрдән баш тарту, яхшы туклану белән бергә бу чаралар салкын тию вакытында актив, күтәренке кәефле һәм сәламәт булып калырга ярдәм итәчәк. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген Россиядә самбо көне. Әлеге истәлекле дата рәсми бәйрәм буларак узган елның декабрендә генә кертелде. Шулай итеп, үзедә самбо белән шөгыльләнүче Россия президенты Владимир Путин указы нигезендә 16 ноябрь илебез бәйрәмнәре календарендә самбо көне буларак теркәлде. Россиядә самбо оешуга 85 ел тулу уңаеннан оештырылган әлеге ярышларда 70ләп яшь әлмәдле катнаша. Алар арасында иң нәниләр дә, шулай ук 13-14 яшьлек үсмерләр дә бар. Саша Кустов самбода яңа кеше. Ул нибары 2 ай шөгыльләнә. Бүген аның беренче җиңүе.
Я не мог его победить, он меня сильнее. Я его не мог победить раньше, я стал поувереннее и победил. У нас папа самбист. Это очень хороший вид спорта. Ну и Путин, конечно. По его стопам, по папиным, стопам президента. Самбо үз-өзіңні құралсыз сақлау дегенді аңлатты. Бұл спорт дисциплинасы негізінде дзюдо һәм джиу-джитсу техникасы қолданыла. Самбо дәреслері ныклы характер формулашуға ярдәм итә, шыдамлы һәм үз-өзеңне дисциплинаға өйрәтә дип саный белгечләр. Демәк, самбо спорт кына түгел, тәрбия системасы да. Беренче инде поведениегә өйрәтәбез, поведение булсын, ни булсын, тыңласыннар. И әкрен генә өйрәтәбез. Как беренче класска школга баргач, бездә инде самбо из самого простого к сложному барабыз. Әлбәттә, самбо белән 100-дән артык бала шөгыльләнә, олылар арасында да бу спортка өстенлек бирүчеләр шактый. Араларында спорт мастерлары да бар. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакытта Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 16-нчы урта гомуми белем бирү мәктәбе базасында «Доблесть русского оружия» дип исемләнгән хәрби патриотик уен үткәрделәр. Ул генерал-лейтенант Михаил Калашниковның туган көненә багышланган иде. Ярышларның ничек үткәнен безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Чара юнармия хәрәкәте сафларына кабул итү тантанасыннан башланды. Мәктәп укучылары ватанга һәм бөтен юнармия кардәшлегенә тугрылык анты бирделәр. Баш судья докладыннан соң ярышлар өлеше башланды. Алар генерал-лейтенант Михаил Калашниковның туган көненә багышланган иде. Для детей очень важно знать, что у нас в стране есть такие люди, были герои, можно сказать, и войны. Участник Калашников был участником войны. И герой, как говорится, труда, который создал столько видов вооружений. Командалар өчен 5 төрле ярыш әзерләнгән иде. Автоматны вакытка сүтеп җыю, кибетне 30 патрон белән җиһазландыру, автомат детальләрен белү, пневматик винтовкадан ату һәм Михаил Калашников биографиясе белән бәйле интеллектуаль уен. Катнашучылар тормыш иминлеге нигезләре укытучылары җитәкчелегендә хәрби патриотик уенга җентекләп әзерләнгәннәр. Лилия Исмагыйлова автоматны сүтеп җыюда иң яхшы нәтиҗәләрнең берсен күрсәтте. Бу эштә игътибарлы булу мөһим ди. В школе очень много раз участвовали на данных мероприятиях. То есть нас уже, я в том году начала собирать и разбирать автомат. Просто нужно работать быстрее пальцами и запоминать, что зачем идет. И все получится. Һәр этапта командалар югары дәрәҗәдәге әзерлек, көч, җитезлек һәм чыдамлык күрсәттеләр. Алсу Нуриева, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, Миллинә Хәсән шинаха монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исәнеме булыгыз.